Камил, син бу форумга нинди максатлар белән килдең һәм нәрсә көтәсең? Хәерле көн, милләттәшләр, бөтен дөнья татарлар съезды делегатлары чын күңелдән очрашу, шушы съездны барыгызны тәбрик итәм. Беренчедән, икенчедән, нәрсә әйтәсе килә? Без бу җыенны көтеп алдык, бу съездны, чөнки ул 5 елга бер генә була, сагындырып кына җыелабыз. Бу съездга килү максатлары беренчедән күп милләтле Татарстанда шушы татар милләтенең иң көчле вәкилләре җыелуын күрешү, яңа танышлыклар булдыру һәм дә әйтәсе килә инде киләчәктә, Алла бирсә, хәзерге глобализация вакытында, глобализация заманында киләчәктә бөтен дөньяда яшәгән үзебезнең милләттәшләр белән бергәләп эшләү, ул теге менә ничек әйтим, бөтен яклап бергәләп эшләү. Ул безнең теге иҗтимагый эшләр буенча да, бизнес буенча да һәм башка яклар. Һәм дә үзебезнең Башкортстанда бөтен дөньяда яшәгән татарларны без всегда рады видеть, күрүгә шатбыз. Тагын нәрсә әйтәсе килә? Бүгенге көндә булган проблемаларны шишергә, шушының яңа юлларын өйрәнергә килдек. Башкортстан татарларына бүгенге көндә нәрсә җитми? Гомумән Башкортстан татарларына да һәм дә бөтен дөнья татарларына бүгенге көндә бердәмлек җитми. Һәм дә нәрсә әйтәсе килә? Телгә, мәдәнияткә, әдәбияткә мәхәббәт җитеп бетми. Чөнки хәзерге яшьләр, хәзерге кешеләр әйтеп китүемчә глобализация вакытында үзенең телен онытып, икенче, өченче планга куеп, беренче планга инглиз телләрен һәм дә башка телләрне куеп, башка милләтләр мәдәнияте белән ныграк увлекается. Если так подумать, кто не знает историю и культуру своего народа, у него нет будущего. Шулай булгач, иң беренче без Башкортстанда яшәүче татарларда һәм башка регионнарда яшәүче татарларда без белергә тиешбез. Үзебезнең телне яхшы итеп, үзебезнең телдә уйларга тиешбез. Соңыннан гына калган телләрне өйрәнеп, калган телләрдә дә матур итеп сөйләшергә тиешбез. Шунда гына милләтнең киләчәге булачак.